будет возражений, если после выступления депутата Зайдуллина... Хәерле көн. Сейчас, одну минутку, Аркадий. Тухватуллин вот выступил, Зайдуллин выступит, потом представим слово государственному советнику Республики Татарстан, и на этом прение завершим. Нет возражений? Спасибо. Пожалуйста. Хөрмәтле президент, хөрмәтле беренче президентыбыз Минтимер ага, хөрмәтле рәис Фәрит Хәйрулла улы, хөрмәтле депутатлар. Ил Конституциясенә тәкъдим ителгән төзәтмәләр турында фикер әйтү кем булуыңа карамастан зур җаваплылык таләп итә. Әлбәттә, Конституция Коръән Кәрим дә, Библия дә түгел. Илдә социаль, иҗтимагый яисә сәяси вәзгыять үзгәргәндә аңа төзәтмәләр кертелергә мөмкин. Хәлбуки, хәлиткеч ихтыяҗ килеп чыкмаганда, гадәттә аңа кагылмаска тырышалар. Бездә, күрәсең, андый ихтыяҗ тугандыр. Әмма мин үзем, дөресен әйткәндә, сәясәттә тәҗрибәсез кеше буларак, аны бик үк күреп бетермим. Үз халкымның киләчәге, милләт буларак саклануы, аның мәдәнияте турында борчылучы әдәбият, сәнгать кешесе буларак, беренче нәүбәттә федераль мөнәсәбәтләргә кагылышлы төзәтмәләр игътибарымны аеруча җәлеп итте. Бу җәһәттән ул өлкәдә мин аңлап бетермәгән, төзәтмәләрнең максатына төшенеп булмый торган маддәләр дә бар. Мәсәлән, 3 бүлекнең 67 маддәсе, анда болай язылган: Россия Федерациясе территориясендә федераль законга ярашлы рәвештә федераль территорияләр булдырылырга мөмкин. Миңа бу аңлашылмый. Россия Федерациясенең бөтен территориясе федераль территория түгелмени? Әгәр дә берәр төбәкне үзәк үзе өчен аерата әһәмиятле дип таба икән, аны республикадан яки өлкәдән аерып алып, үзенә бер федераль территория дип игълан итү мөмкинлеге калдырмыймы бу маддә? 67.1 маддәсенең беренче пунктында Россия Федерациясе СССРның тулы хокуклы дәвамчысы дип игълан ителә дә, икенче пунктта мең еллык тарих тарафыннан берләштерелгән Россия Федерациясе безгә идеаллар һәм Богка, аны татарча тәрҗемә иткәндә Аллаһ дип әйтергә кирәк микән, ышану тапшырган ата-бабаларыбызның истәлеген саклап дип белдерелә. Безнең иң якын ата-бабаларыбыз алда әйтелгән СССРда яшәде. Ә СССР мәгълүм ки атеистик дәүләт иде. Шуңа күрә шунда тәрбияләнгән һәм безгә Богка, Аллаһка дип әйтик инде, ышану хисен тапшыра алмаган күпчелек ата-бабаларның истәлеген без сакламаска тиешме? Гомумән, дөньяви дәүләт конституциясенә дини мотивларны кертү урынлымы? Аллага ышану, дин тоту һәркемнең вөҗдан эше. Аны инде 21 гасырда документка теркәп, яисә кычкырып йөрмиләр. Без Аллага ышанучыны да, ышанмаучыны да шәхесенә карап бәяләргә, хөрмәт итәргә тиеш, кеше вөҗданына тыкшыну башкалар эше түгел. Минемчә, әлеге маддә моңа урын калдыра. Инде 68 маддәнең беренче пунктын тәшкил итәчәк күп бәхәсләр уяткан төзәтмәгә тукталыйк. Россия Федерациясенең барлык территориясендә Россия Федерациясендәге тигез хокуклы халыкларның күп милләтле союзында дәүләт коручы халыкның теле булган урыс теле дәүләт теле санала. Бу хакта минем Рамил дус әйтеп үтте, ләкин мин үземнең шикләремне сезгә белдермәкче булам. Биредә беркем дә урыс халкының бөеклеген, аның Россия Федерациясендә иң кодрәтле кавем булуын инкар итмәс. Ләкин шулай да Конституциягә керәсе маддә уңаеннан төрле сораулар туа. Биредә нинди дәүләтне оештыру, дәүләтне кору турында сүз барасың? Алдарак мең ел тарих турында сүз булгач, әллә соң Киев Русе турында ук искә төшерәләрме? Алай дисәң, без тарихтан беләбез, Киев дәүләтендә, Бөек Новгород дәүләтендә варяглар оештырган. Һәм аларның теле, мәгълүм булганча, скандинав теле була. Мәскәү кенәзлеген искә алсак, аны оештыручылар урыслар гына түгел, анда татарларның да өлеше биниһая. Бик күп рус дворяннарының чыгышларын гына искә төшерегез. Империя тарихын хәтерләсәк, империяләр күп халыкларның, дәүләтләрнең укмашуыннан барлыкка килә. Ә инде РСФСР яки хәзерге Россия Федерациясен күз уңында тотабыз икән, ә бу шулай булырга тиеш тә, федерация үзе үк бер дәүләтне төзегәндә төрле халыкларның үз милли дәүләтчелекләрен төзеп, федератив мөнәсәбәтләргә керүен аңлата. Моның өчен шул елларның кайбер документларына күз салу да җитә. Миңа калса, бер генә халыкта, ул никадәр бөек һәм күп санлы булмасын, күп милләтле илдә дәүләт коручы дигән зур җаваплылыкны үз өстенә алырга тиеш түгел. артык авыр йөк булырга мөмкин. Федерациянең яшәеше, киләчәге өчен илдә яшәүче барлык халыклар да җаваплы. Һәм аларны ул җаваплылыктан ваз кичтерү тарих каршында олы хата булыр иде. Ә инде ир-ат хатын-кызга өйләнергә тиеш дигән төзәтмәгә мин ике куллап риза. Рәхмәт, бик зур.